Ана тел укытучыларының бөтен Россия съездында чыгыш ясап, Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов татар телен саклау буенча Татарстанда гына түгел, республикадан читтә дә күп эш башкарыла, ләкин эшлиселәр дә байтак әле диде. Без ахыргы елларда бик күп йөрибез, очрашабыз. Татарстанда бу эшләргә бәяле җиңелрәк, әйтик, менә Чуваш республикасында, Ульяновск өлкәсендә мәктәпләр безнекенә караганда начаррак эшләми икән. Менә аны да күрдек. Әле безнең резервлар бик зур. Әгәр дә йортта ата-ана, әби, бабай татарча сөйләшмәсә, аны таләп булмаса, мәктәптә генә бу әйберне булдыру бик авыр. Ярый да чиста татар классында, мәктәбендә укыса. Әгәр дә болай гына берничә сәгать кына укыса, ул Республиканың дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев беренче сыйныфтан алып 10-нчыга кадәр барлык фәннәрне дә татар телендә укысак та югалып калмадык, башкалардан ким булмадык дип искә алды. Беренче класста, 10-нчы класска кадәр татар телендә шул гел татар телендә укыга барам. Шуңа да карамастан, рус телендәге диктантларны, бигрәк тә диктантларны язганда без дөресен башка телдә сөйләүче балаларга караганда яшьрәк тә яза иде. Чөнки әгәр дә бала күбрәк укыса, без чиратта торып библиотекага языла идек. Яшь чакта бит нәрсә укыйсың, бөтен сүзе кала. Нинди хәреф артында нинди хәреф язылган, хата ясап булмый. Әлбәттә, бүген Казан республикада гына түгел, илебезнең башка төбәкләрендә дә татар телен укыту, андагы мәктәпләрне дәреслекләр белән тәэмин итүне һәрчак күз уңында тотты. Ел саен төбәкләргә 6 миллион сумлык 15 меңнән артык дәреслек китә. Җәйге каникуллар чорында 8 сменда төбәк балалары өчен тел лагерьларда оештырыла. 2016 елда рус телле татар балалары өчен сәлам дәреслеге чыгарыла башлаган. Бу дәреслекне рус балалары өчен генә дип түгел, рус телендә сөйләшүче балалар өчен дип төздек. Ягъни телен белмәгән, инде ниндидер сәбәпләр аркасында укучыларны туган тел мөхитенә, сөйләшү мөхитенә алып керү өчен дә бик файдалы дәреслек. Тук. Кем анда? Бу кемнең кулаклары безне? Съезд программасы кысаларында укытучылар Казандагы татар компоненты булган балалар бакчаларында, мәктәпләрдә булып, аларның эшчәнлеге белән якыннан таныша алды. Менә бу шәһәрнең 101-нче бакчасы. Монда йөрүче 400 сабыйның 18% гына татар балалары. Шулай да ата-аналар ризалыгы белән сабыйларның барысы да татар, рус һәм инглиз тел дәресләренә йөри. Балалар искиткеч татар телендә дә, инглиз телендә дә, рус телендә дә үзләренең туган телләрендә сөйләшкән кебек сөйләшәләр. Менә тәрбиячеләр дә шаккатып тыңладым. 3 телдә дә бер телдә сөйләшкән кебек сөйләшәләр. Менә бу кадрларны без Фатиха Аитова исемендәге татар кызлар гимназиясендә төшердек. Әлеге гимназиядә 454 кыз белем ала. Монда кызларга дәресләрдә аң белем бирү өстенә, аларга аш-су әзерләү серләре белән дә таныштыралар. Остаханәләрдә һәр төрле кул эшләренә дә өйрәтәләр. Малайлар булмау уку һәм тәрбия процессында артык авырлыклар тудырмый, чөнки безнең кызларыбыз бик оста, бөтен эшне, бөтен юнәлешләрдәге бөтен эшләрендә үзләре бик теләп һәм бик белеп, бик оста итеп башкаралар. Бу көннәрдә җәйге каникул булганлыктан, адымнар гимназиясе кабинетларында да, коридорларда да балалар күренмәде. Шулай да оештыручылар яраклардан килгән укытучыларны мәктәпнең көндәлек эшчәнлеге һәм дәрестән соң уздырылучы чаралар белән таныштыра алды. Бу күп телле мәктәптә 4 меңнән артык бала белем ала. Җәмгыять белеме, тарих, география, биология 7-нче сыйныфка алар менә шушы фәннәр безнең татар телендә укытыла. Физика, химия алар русча укытабыз без аларны. Бүген дәүләт стандартлары буенча мәктәпләрдә ана телен атнасына 3 сәгатькә кадәр укытырга була. Сәгатьләр санын мәктәп директоры һәм ата-аналар билгели. Тукай урта мәктәбендә 337 Тукай авылы балалары гына укый. Туган тел дәресләре 1-нче сыйныфтан алып 11-нче сыйныфка кадәр 3 сәгать исәбеннән укытыла. Мәктәптә 906 бала укый. Татар теле һәм әдәбияты безнең бөтен Россия күләмендәге татар телен укыта торган мәктәпләр белән берлектә 2 сәгать татар теле, 1 сәгать әдәбият укытыла. Бөтенесе 1-нче класстан алып 9-нчы класска хәтле татар теле һәм әдәбияты менә шушындый
уку планы белән, учебный план белән бирелә. Сер түгел, кайбер төбәкләрдәге саф татар авылларында татар телен нибары ярты сәгатькә калдыручылар да бар. Татарстан хөкүмәте бу уңайдан федераль органнар белән дә эзлекле эш алып бара. 2022 елда Россия Мәгариф министрлыгы тарафыннан белем бирүнең үрнәк программалары арасында уку планнарының тәкъдим ителгән айрым вариантларында туган тел һәм әдәбият предметы булмавы борчу тудырды. Мәгариф өлкәсендә туган телебезнең ныклы урынын саклау максатында президентыбыз Рөстәм Нургали улы республика җитәкчелеге депутатлар корпусы тарафыннан федераль үзәк беренче чиратта Россия Мәгариф министрлыгы белән эшлекле очрашулар узды. Нәтиҗәдә уку планнарында дәресләр санын арттыру зарурлыгы танылды һәм якын арада бу үзгәрешләр гамәлгә кирешәк. Димәк, алдагы елларда ана теле укытуда тагын яңалыклар һәм үзгәрешләр көтәсе бар әле. Казаннан Рамис Сафин, Татарлар.